Габдулла Тукай исемендәге Муслим урта мәктәбендә китап укучылар конференциясе үтте. Укучылар Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, язучы Факил Сафинның Гөлҗиһан повесты буенча фикер алышты. Китап укучылар конференциясе безнең китап корты проектының дәвамы булып, эшләнә торган зур эшебез инде ул татар теле һәм әдәбияты укытучыларының. Бу проектны тормышка ашыру безнең инде хәзер 3 ел гына узды һәм ул безнең дәвамлы. Biz күбрәк инде менә бүген мөрәҗәгать итәбез үзебезнең якташ язучыларыбызга, яңа чыккан китапларга. Укучылар китапнамә, бук трейлер әзерләгәннәр. Укучыларның чыгышлары сәхнәләштергән күренешләр, шигырьләр һәм җырлар белән үрелеп барды. Çıkan eser turuna işleştik. Bu özünün işteliği bile big boy eser. Min okuğanda big hissendim. Hatta her bir problemini bu hem ikinci yaktan koraştırdım. Min özümden sınıftaşlarıma şu eserini okurga təqdim etiridim. Конференция эшендә язучы үзе дә катнашты. Факил Сафин укучыларга җылы теләкләрен җиткерде, шигырьләрен укыды. Балаларның сорауларына да җавап бирде. Соңыннан култамгалы яңа китапларын бүләк итте. Балалар İngilizce bizning yazuvchilar uchun. Agarda bizning bolalarimiz tatarcha kitaplar o'qimaylar ekan, biz o'qigan kitaplardan ishtiraklarni tushunmaykan, biz aytayotgan fikrlarni anglamaylar ekan, ularda bizning endi kitaplar yozib turgan foydasi da yo'q. Чарага районның татар теле һәм әдәбияты мөгаллимнәре дә чакырылган иде. Конференциянан соң алар әлеге чара турында фикер алыштылар. Гөлназ Җәлилова, Динар Минхаҗев, Муслим телевидениесе.